Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исемсез мөхтәрәм танышлар, бүген 2025 елның 31 июль атна кечен пәншәмбе көн. Сез турыдан тур эфирдә Төркия авызы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-ларыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кыса телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey is радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Цунами кисәтүләренең гамәлдән чыгарылуы белән миллионлаган кеше илләренә кире кайтты. Русиянең Камчатка ярым утравы киңлегендә барлыкка килгән 8,8 зурлыгындагы җитүтүрәүдән соң эвакуацияләнгән миллионлаган кеше Тын океаны күләмендә цунами кисәтүләренең азаюы белән өйләренә кайтты. Ondan артык илдә уяу сүрән торышының игълан ителүенә сәбәп булган зилзилә аркасында Перуда портлар ябылды. Гавайида учышлар гамәлдән чыгарылды. Суларның 4 метрга кадәр күтәрелүе фаразланса да, зур зыян турында хәбәр ителмәде. Зур җитүтүрәүдән соң Ключевской янартавы шартлады. Русиянең Камчатка төбәгендәге Ключевской янартавы төбәкне тотрәткән 8,8 зурлыгындагы зилзиләдән бары тик берничә сәгатьтән соң шартлаган. Көл булутлары 3 километрга кадәр күтәрелеп, көнчыгышка таба 58 чакрымга кадәр таралган. Галимнар моның 1952 елдан бирле иң көчле җитүтүрәү булуын әйтеп, бу вазгыятның тагында күбрәк сейсмик активлык тудыра алачагыннан борчыла. Рәсмиләр һәм җитүтүрәүнең тәэсирендә һәм дә дәвам итүче вулкан атуын да күзәтә. Русия Трампның Иранга каршы уйнауларына кискен реакция күрсәтте. Русия, Израиль һәм Иранның 12 көнлек сугышыннан соң Иранның атом тыш корылмаларын бомбалау белән янаган илбашы Трампны кискен рәвештә тәнкыйтьләде. Мәскәү атом тыш коралларының җәелүен булдырмау бурчулары исеме астында мыскыллаучы рәвештә яшеренгән бу уйнаулар тотрыклыкны бузачак дип кисәтте. Трамп Тәһран АКШ тарафыннан күптән түгел бомбаланган корылмаларына кабат эшләтә башлаган чиракта бу корылмаларга һөҗүм итү буйрыгын бирәчәген әйткән иде. Суданда тынычлык урнаштыру тырышлыклары дәвам итә. Ике ел тышкы эшләр министрлары телефон сөйләшү үткәрде. Суданны министр Мисырның Суданның мөстәкыйльлеге һәм иминлеге өчен күрсәткән ярдәменнән канәгать булуларын җиткерде. Мисыр тышкы эшләр министры Бедир Абдуллати чәршәмбе көнне Суданны вазифадашы Омар Сыддык белән үткәргән телефон сөйләшүендә Суданда тынычлык урнаштыруга караган тырышлыкларны кузгатты. Мисыр тышкы эшләр министрлыгы тарафыннан салган белдерүдә ике тарафның Судан белән бәйле халыкара 4 яклы сөйләшүләрне дә кертеп, Мисырның Суданда тынычлык һәм тотрыклылык урнаштыру һәм Судан халкының чанакларын саклау тырышлыкларын бәяләү урын алды. Абдуллати Мисырның Суданның мөстәкыйльлеге, милли оешмалары һәм илнең бердәмлеге белән җир бөтенлегенә күрсәтүлеше ярдәмне кабатлап, яклавын тәкърарлап, Суданның бердәмлегенә янучы һәр төрле адымга каршы чыгуларын ассыклады. Сыддык исә Мисырның Суданның мөстәкыйльлеге һәм иминлегенә булган ярдәме өчен рәхмәт белдереп, ике мөнәсәбәтләрен тагын да үстерергә теләвен җиткерде. Шимбә көнне тиз ярдәм оператив ярдәм көчләре лидерлыгындагы Судан куручы иттифакы тиз ярдәм күрсәтүче оператив көчләре командиры Мөхәммәд Хамдан Дакало җитәкләгән параллель хөкүмәтнең корылуы турында ачыклады. Оператив ярдәм көчләре һәм беренче берлектә төркем 22 февраль көнне Кенияда Суданда параллель хөкүмәт кору өчен кагыйдәнамәгә кул куйганнар иде. Армия белән
Оператив ярдәм көчләре 2023 елның апреленнән бирле сугыша. Бу сугыш Birleşmiş Milletler Uşması һәм җирле авторитетларга күрә 20 меңнән артык кешенең үлеменә һәм 14 мең кешенең өйсез калуына китерде. Ләкин АКШ университетларында үткәрелгән тикшерүләргә күрә үлүчеләр саны якынча 130 мең. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израильнең Газаны бомбага тотуында бер көндәктә камалыш астындагы төбәкнең төньягында азык-төлек ярдәмен көткән 51 кеше белән бергә 68 фәлистинне үтерелгән. Шушы һөҗүмнәрдә йөзләгән кеше дә яраланган. Аннан соңгы һөҗүмнәрдә дә Газа үзәгендә 5, Рефахта 6 һәм Газа сызыгында да тагын 6 кеше үтерелгән. Сәламәтлек саклау рәсмиләре хәзерге вакытта 664 көнендә булган геноцид сугышы башлангандан бирле кимегәндә 60,138 фәлистиннең гомере өзелүен белдерә. Канада Фәлестин дәүләтен танычак. Канада Фәлестин җитәкчелеге тип реформаларны үтәгән очракта сентябрь аенда Birleşmiş Milletler Uşmasында Фәлестинне танычагын белдерде. Баш министр Марк Карни ике дәүләтле чишелешнең күз алдыбызда юкка чыгарылуын кисәтте. Канада сөйләшүләрне озак еллар буе яклап килгән булса да, Карни элекке тынычлык барышының моннан ара дәвам ителмәслек булуын искәртеп узды. Сингапурда Фәлестинне принципта тандырга әзер. Сингапур вәкиле Кевин Чок Израильне Газага гуманитар ярдәм җиткерелүен тоткарлаучы бөтен чикләүләрне хәзер үк бетерергә чакырды. Сингапур Фәлестин дәүләтен тандырга принципта әзер булуын белдерде. У ил вәкиленә күрә, бу адым бары тик тынычлык барышын һәм ике дәүләтле чишелеш перспективасын ныгыткан очракта мәгънәле булачак. Сингапур тышкы эшләр министрлыгының Азия Тын океаны киңәшче урынбасары Кевин Чок бу белдерүне сишәмбе көнне Нью-Йоркта оештырылган БМО Фәлестин темалары югары дәрәҗәле конференцияда ясады. Сингапур вәкиле Кевин Чок Сингапур Birleşmiş Milletler Uşması иминлек шурасының бәйләнешле карарлары белән ахаңлы рәвештә сөйләшелгән ике дәүләтле чишелеш нигезендә фәлестинләрнең үз илләренә ия булу хукукын излексез рәвештә яклап килде. Бу озак вакыттан бирле дәвам итүче тарткалашуга киң кылычлы гадел даими чишелеш китерәчәк бердән-бер тормышка ашырыла алынган юлның да шушы булуына ышанабыз. Без бу кысада Фәлестин дәүләтен танырга принципта әзер дип әйтте. Моннан тыш, даими утны туктату урнаштырылганнан соң Сингапурның Газаның яңадан төзекләндерелүенә өлеш кертергә теләвен билгеләп узды. Чок ашыгыш ихтиҗ тоелган гуманитар ярдәмнәрнең җиткерелүенә караган бөтен чикләүләрнең хәзер үк бетерелүе өчен Израиль хөкүмәтенә чакыру ясый. Алга карап, Газадан килгән хасталарның дәвалануына өлеш кертү максатыннан чыгып, төбәккә сәламәтлек саклау төркемен җибәрүне бәялыйбыз. Узак мөддәттә исә даими утны туктату килешүенә ирешелгән очракта Газаның яңадан төзекләндерелүе барышына өлеш кертергә әзербез, дип әйтте. Моннан тыш, Израильләр белән фәлестинләрне сөйләшүләр өстәленә кире кайтырга чакырды. Бу сүзләр Франция илбашы Эммануэль Макрон, Англиянең эшче партиясе лидеры Кейр Стармер һәм Канаданың Үзәк банк элекке башлыгы Марк Карниның илләренең сентябрь аенда Фәлестинне танычакларын белдерүеннән соң әйтелде. Узанатта Макрон Парижның БМО Гомум шурасында Генераль ассамблеясында сентябрь аенда Фәлестинне танычагын, фақат моңа бәрабәр Фәлестин дәүләтенең курасыллануының кабул итүе һәм Израильне тулысынча тануы зарурлыгын белдергән иде. Бу атнада Стармердә охшаш белдерү ясап, Израиль Газадагы үтерешне бөтенләгән очракта хөкүмәтенең БМО Гомум шурасында Фәлестинне танычагын игълан итте. Моңа кадәр Карнида Оттаваны ике дәүләтле чишелешкә тугрылыгын сәбәп итеп күрсәтеп, сентябрь аенда БМО Гомум шурасында Фәлестинне танычагын белдерде. Израиль исә бу планнарның бөтенесен дә кискен рәвештә тәнкыйтьләп, буларның Хамасны бүләкләндерү булуын алга сөрде. Мөхтәрәм тыңлаучысыз, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте исемле тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуачибәкнең Ливанда соңгы вазгыять һәм Төркия белән мөнәсәбәтләр исемле аңлатмасын тәкъдим итәбез. Ливан сәяси кризислар, кораллы бәрелешләр һәм җитди гуманитар проблемаларның да тәэсире белән заманча тарихының иң авыр икътисади кризисларыннан берсен үткәрә. Дөнья банкы күрсәткечләренә күз салсак, Ливан икътисадының 2019-2021 елларда 50%-тан артык драматик кысылу кичереп, фәкыйрьлек һәм тотрыксызлыкны тагын да тирәнәйтүен күрәбез. Бу авыр икътисади вазгыять начар җитәкчелек кенә түгел, шулай ук бүленгән дәүләт структурасы нәтиҗәсендә. Ливандагы сәяси система җитәкчелектәге көчне дини һәм мәзһәби демографияга күрә бүлә һәм бу да мәзһәби бүленүләрне көчәйтә. Санап бетергесез уңышсыз тырышулардан соң 2025 елның гыйнварында Жозеф Аунның илбашы буларак сайлануына Ливанның тотрыклылыкка кичекмәстән мохтаҗ булу аркасында халыкара җәмәгатьчелек саклык белән карады. Ливанның мәзһәб тәртибе сөнни, шиғый, друз һәм төрле христиан мәзһәбләре арасындагы көч тигезлеген тәэмин итүне максат итә. Ләкин бу тигезлек мәзһәб сәясәте нәтиҗәсендә тирән бүленүләр килешү барышына киртә куйган җитәкчелек кризисына китерде. Илбашы Аун сайланганнан соң Ливанның аеруча утны туктатуның дәвамы һәм дәүләт оешмаларының ныгытылу өчен тирән реформалар башкаруы көтелә. Израиль-Хизбуллах берлешүе нәтиҗәләре Ливанның вазгыятен мөһим үлчәмдә начарайтты. 2014 елның азакларында тәэмин ителгән утны туктату Израиль армиясының өлешчә чигенүенә китерде, ләкин киеренкелек дәвам итә һәм Израиль Ливанның көньягындагы стратегик позицияларын саклый. Халыкара җәмәгатьчелек Хизбуллахның коралсызландырылуын максат итүче БМО Иминлек шурасы карарларының үтәлүе һәм Израильнең тулысынча чигенүе өчен басым ясарга дәвам итә. Ливанның гуманитар хәле дә критик, күбесе Сүрияле булган якынча миллион ярым качак булай да җитәрле булмаган аскырма һәм социаль хезмәтләргә өстәмә авырлык тудыра. Кире кайтулар өчен ясалган чакырулар һәм әз сандагы кире кайтуларга карамастан, качакларның куркынычсызлыгы һәм Ливанның бу хәтле качакка ярдәм күрсәтә алуы мәсьәләсендәге борчулар дәвам итә. Рисклы күренешкә карамастан, Төркия-Ливан мөнәсәбәтләренең киләчәгенә караган көткәннәр уңай. Ливанлы белгечләр Төркияне якын көнчыгышта төп көч һәм ышанычлы партнер буларак күрә. Ике яклы мөнәсәбәтләрнең киләсе чорда ныгып үсәчәген күзаллый. Шулай ук Анкара җитәкчелегенең соңгы елларда региональ мәсьәләләрдәге проактив тотышы һәм Сүриядә үзгәрүче тигезләмәдә алган рольләре Ливанда игътибар белән күзәтелә һәм тәкъдир җыя. Сүриядә тәэсире булучының Ливанда да тәэсире булырга тиеш дип әйтүче ливанлы аңлатма бирүчеләр Төркиянең Сүрия сәясәтләрендәге эффективлыгының котылгысыз буларак Ливанда да чагылышлары булачагын ассызыклый. Төркиянең соңгы вакытта газ табуын һәм энергетикада үзәк ил булу максатын Ливан якыннан күзәтә. Энергетика инвестицияләре һәм электр аскырмасы мәсьәләсендә уртак проектларның көн тәртибенә килүе ихтимал. Ливан илдәге зур басымнар һәм халыкара көткәннәр арасында тигезләмәдә торучы борылыш ноктасында чын тотрыклылык, коррупция белән көрәш, сәяси системаның реформасы белән чит илләр һәм мәзһәб тәэсиреннән бәйсез дәүләт авторитетының корылуын кирәктерә. Тәвәккәл адымнар һәм халыкара ярдәм булмаса, Ливан хроник тотрыксызлык һәм гуманитар кризис белән очрашу риску астында. Икенче яктан, Төркия Ливанда алып барачак сизгер сәясәт тә Ливанның киләчәге җәһәтеннән билгеләүче булачак. Төркиянең сәяси һәм икътисади көчен дөрес итеп чагылдыручы региональ тигезлекләргә хөрмәт күрсәтүче актив дипломатия эшчәнлекләре Ливанда Анкара җитәкчелегенә тоелучы ышанычны арттырачак. Нәтиҗә буларак Анкара җитәкчелеге ике яклы дәрәҗәдә тормышка ашырган конструктив сәясәтләр булсын, региональ визионы ярдәмендә булсын, Ливанда 2011 елдан алда булганы кебек барлыгын хис иттерү мөмкинчелегенә кабат ия була ала һәм Төркия-Ливан мөнәсәбәтләре ныклы нигездә ике яклы ышанычка таянып дәвам итә ала. Киләсе чорда икътисад, дипломатия, саклану, мәгариф һәм мәдәният өлкәләрендә ясалачак адымнар ике ил файдасына булачак. Нәтиҗәдә Төркия көчле булачак.
булса, Ливан да үзен ышанычта хис итәр дигән сүз теләк кенә түгел, ике илнең уртак киләчәгенә караган ышанычның чагылышы. Төркия-Ливан дуслыгы тарихтан алган көч белән киләчәктә дә үсәчәк. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуа Чипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тавышы тизмәбезнең бүгенге 31-нче бүлегендә Закир Кадыри турында сүз алып барабыз. Алдагы язмаларда да искә алынганча, 20-нче гасыр башы татар тарихы өчен мөһим бер дәвр. Бу еллар Рәсәй тарихы, Рәсәй төркиләре тарихы өчен давыллы да, улуг үзгәрешләрне дә үз эченә алган дәвр дип әйтсәк хата булмас. Бу еллар татарлар өчен тарихка күңелле вакыйгалар белән кергәне кебек, ачы истәлекләргә дә бай. Бу елларда татар әдәбияты яңа үсеш юлына керә, милли әдәбият зур адымнар белән алга китә. Татар вакытлы матбугаты, милли театр барлыкка килә. Бу вакыйгалар белән бергә 1917-1918 елларда 1552 елдан бирле үз дәүләтчелеген югалткан татар милләте инкыйлаб алып килгән хөррият җилләреннән файдаланып, Рәсәй чикләре эчендә үз дәүләтләрен төзү өчен бар көчләрен куеп тырышалар. Бу улуг тарихи дәврдә вакыйгалар чаңгылыгында бөтерелгән, актив роль алган шәхесләрнең берсе Закир Кадыри булган дисәк ялгыш булмас хәлдә. Закир Кадыри кем соң ул? Шәхесе белән кайдан, татар тарихына нинди хезмәтләре белән кирип калган? Закир Мөхәммәд Хәлим улы Кадыри Төркиядә Закир Кадыри Уган буларак билгеле. Күренекле татар мәгърифәтчесе, мөгаллим, көнчыгыш халыклар белгече, татар эмиграциясенең күренекле вәкиле, илаһият галиме. Закир Мөхәммәд Хәлим улы 1878 елның 2 октябрендә Самара губернасы Ставрополь уезы, хәзерге Сембер өлкәсе Чардаклы районы Абдулла Урта Кандал авылында Мөхәммәд Хәлим хәзрәт белән Мөшфикә абыстай гаиләсендә якты дөньяга килә. Баштангыч белемне әтисе мәдрәсәсендә ала. Шуннан соң Сембер шәһәрендә Вәли хәзрәт белән Шакир Ахун мәдрәсәсендә белемен арттыра. Сембердә белем алганнан соң Закир 16 яшендә Шуруның татар дөньясында гыйлем үзәкләреннән саналган Бухарага китә. Анда ул 5 ел буена ислам фәлсәфәсе, Коръән, хадис, гарәп һәм фарсы телләрен өйрәнә. 1899 елда олы яшьтәге бай бер бухаралы өчен хаҗ кылу нияте белән Хиҗазга сәяхәт кыла. Хиҗазда, ягъни бүгенге Гарәбстанда хадис һәм гарәп әдәбиятын өйрәнә. Мәдинә каласында югары белем ала. Абысының киңәшен тотып, Төркиягә укырга китәргә карар бирә. Аның Истанбул университетының илаһият факультетында башка бер исем белән теркәлеп уку турында риваятлар булса да, галимнар бу хакта катгый дәлилләр булмавын белдерәләр. Истанбулда яшәгән дәврдә Закир яңа фикерле яшьләр белән аралаша, түгәрәкләргә йөри, бәхәсләрдә, диспутларда катнаша.
Ислам дөньясының төрле пушмакларында гыйлем өстәгәннән соң, ул белмен тирәнәйтү нияте белән Мисырга китә. Анда Кадири Әл-Асхар университетында укый. Хидивия мәдрәсәсендә укытучы ва Рәсәйдән килгән мусламаннарны бушлай укытучы Тантави Җәүһәридан шәхси дәресләр ала. Булар белән бергә ул җәдитчеләр тарафыннан хөрмәт ителгән, әсәрләре яратып укылган Мисыр мөфтие Мөхәммәд Габдухның тәфсир дәресләрендә дә катнаша. Гыйлем арттыру белән бергә Кадири Мисыр матбугатында төркиләр турында мәкаләләр дә яза башлый. Шулай ук ул Мисыр вакытлы матбугатында Әл-Лива газетында эшли. Бу язмалары аркасында Рәсәй төркиләре арасында исеме таныла башлый. Исеме танылгач, Рәсәйдән килгән зыялылар аны тәрҗемәче буларак, килгән шәкертләр исә рәхбәр буларак чакыра башлыйлар. Ислам дөньясының төрле мөһим уку йортларында югары дини белем алган яшь галим кайбер чыганакларга караганда 1906 ел ахырында, кайсы бер чыганакларга караганда 1907 елда туган иренә әйләнеп кайта. Рәсәйгә кайткач, Кадири узак та үтми Риза Фахретдин чакыруы белән Оренбург шәһәренең мәшһүр мәдрәсәсе Хусейнәдә фикых, фәлсәфә, хәдис фәннәрен укыды. 1909 елда ул Мисырдан ук таныш булган дусты Зия Камали тарафыннан Уфада оештырылган Галия мәдрәсәсендә укыту өчен Өфе шәһәренә китә. Галия мәдрәсәсендә ул гарәп теле, калам, психология һәм логика фәннәрен укыды. Ул шулай ук Уфадагы Әнәсия исемле кызлар мәдрәсәсендә гарәп теле һәм ислам тарихын укыды. Кадиринең бу педагогик эшчәнлеге 1907-1917 елларда, ягъни 10 ел дәвам итә. Моның белән бергә ул Петербург шәһәрендә җәдитче, мәгърифәтче Габдурәшид Ибраһимов тарафыннан чыгарылган Эд-Тилмиз журналында язмаларын бастыра. Истанбул шәһәрендә мәдрәсәне тамамлап, Томск шәһәрендә Сибирия газетын нәшр итүче Вакис Нәврузов газет ябылганнан соң Уфага күченеп, Тормыш исемендә яңа газет чыгара башлый. Закир Кадири башта Тормыш газетында актив рәвештә язмалары белән катнашса, 1914 елда ул газетның баш мөхәррире була. Закир Кадиринең моннан соңгы тормыш юлы хакында икенче язмада дәвам ителәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру безнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.